Якшәмбе кичке 7. Демәк, миңа башларга вакыт. Эфирда татар эстрадасының иң тәмле, иң кайнар яңалыклары тупланган шоу-без тапшыруы. Һәм бүген сезне мин, Ландыш Нигъмәтҗанова, сәламлим. 18 март көнне филармониядә нинди концерт көтелә? Алима Сафина ник эшеннән киткән? Халидә Бигичева нәрсә белән авырый? Алдагы 1 сәгать дәвамында бездән айрылмагыз. Сорауларга җавап табырсыз. Шулай итеп, без башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадында гел алдынгылар рәтендә торып, тамашачы мәхәббәтен яулаган җырчылар филармония концертлар залында чыгыш ясаячак. Танылган җырчылар, иң популяр хитлар барысы да сезнең өчен. Килми калмагыз. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Дилә Нигъмәтуллина тамашачыларына күңелен ача. 8 апрель Уникс концертлар залында танылган җырчы Дилә Нигъмәтуллина чираттагы сольный концертын оештырачак. Татар эстрадасының төккә җырчылары белән бер рәттән тамашада күп сюрпризлар көтелә. Җырчы тамашачыларның бар сорауларына да җавап биреп, күңелен ачарга әзер. Килми калмагыз, дуслар. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөюты яна сизәм, шуңа йөрәк түзәк көтеп талымый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә башып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Уникс концертлар залында 1+1 дип исемләнгән концерт узачак. Татар эстрадасы йолдызлары онытылмаслык дуэтлар башкарачак. Оештыручылар белдерүенчә, аларның кайберсе тамашачыларны шок хәлендә калдырачак. Шок каттырга әзерсез икән, 25 март көнне Уникс концертлар залына килергә онытмагыз. Дуслар, соңга калмагыз. 15 апрель Пирамида күңел ачу залында Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасы узачак. Оештыручылар белдерүенчә, тамаша югары дәрәҗәдә узачак. Онытылмас тамаша, кабатланмас образлар күрәсең килә икән, син килергә, безнең белән ял итәргә тиеш. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Халидә Бигичева сәхнәдән китергә җыена. Җырчы сәламәтлегенә зарлана. Яңа программа өстендә эшлим, җырларым да күп, ләкин киләсе гастрольләр соңгысы булыр дип уйлыйм. Аны саубуллашу туры дип атармын ди җырчы. Халидә ханым җиң сызганып, көн-төн эшләп булмас дип белдерә. Кан басмам бик борчый диде ул. Ләкин шулай да җырчы сәхнәдән бөтенләй китергә ашыкмый. Саубуллашу турыннан соң үзен кызыксындырган проектларда гына катнашырга уйлый. Сездә биек таулар барла, тау астында таллар бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Танылып килүче җырчы кызыбыз Алима Сафина эшеннән киткән. Әйе, моңа кадәр ул бухгалтер булып хезмәт иткән була. 4 ел сәүдә үзәгендә бухгалтер булып эшләдем. Ләкин бар энергиямне иҗатка бирү өчен киттем. Эшем ардырды. Ул өлкә минеке түгел ди җырчы. Эшеннән киткәч берничә яңа җыр язып өлгергән дә инде. Тагын бер иҗат җимеше өстендә эшлим дип белдерде җырчы. Шулай ук Алима үзен формада тотар өчен көн сайын спорт белән шөгыльләнүен дә җиткерде. Ә без үз чиратыбызда сиңа зур уңышлар, тамашачы мәхәббәте телибез, Алима. Күзләрем, йөзләрем гөле бак күлә, гашык булуларымны бар дөнья белә. Шатлык нурын, бәхетем булып тугансың, мәхәббәтеңне сакла. Көннәрем, төннәрем бул син янымда, син янда чагымда рәхәт тагында. Назларыңны күмеп кенә яшәтәле син, өметләремне
яңа клип белән таныштырырга ашыгам. Хәер, күпләрегез аны интернеттан күрергә өлгергәндер дә бәлки. Татар эстрадасының сандугачы Гөлназ Сираева SMS дип аталган җырына клип төшергән. Җырчының Instagram аккаунтында әлеге клип 1 март көнне социаль челтәрләргә чыгачак дип язган иде. Ләкин клипны Гөлназ кышның соңгы көнендә YouTube-га элгән була. 1 март көнне клибымны ВКонтактега куеп, презентация ясамакчы идем. Ләкин тамашачыларым өлгеррәк булып чыкты дип елмайды Гөлназ. Җырчы белдерүенчә, тамашачылары SMS клибын YouTube-тан алып, социаль челтәрләргә таратып өлгергән иде. Әлеге матур клипны сезгә дә тәкъдим итәм. Бергәләп карыйбыз. Башка идең, чәчкә бирәйдең, сөйем дип хатлар яза идең. Хәзер ник үзгәрдең, кайда вәгъдәләрең, матур сүзләр сөйләп йөрүләрең. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хатны көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS? Шакларны сизми кала идек таң атканы. Вакыт узган саен чәчкә кыя тажын, әллә инде оныттым мин барын. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хатны көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS? Яз миңа, укырмын тыңгына, йөрәк җавап көтә салмак кына. Тик булсын сүзләрең, чын күңел хисләрең, сагынып көтәм очрашу мизгелен. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хатны көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS? Нигә язмыйсың бер SMS? Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS? Нигә язмыйсың бер SMS? Сәлам дуслар, баскетбол дөньядагы иң популяр уеннарның берсе. Бүгенге кунагыбыз әлеге уен белән бик якын. Таныштырып китәм.
баскетболист элеккеге яшь уенчы Рустам Галиев татар эстрадасында беренче адымнарын ясаучы егет. Сәлам Рустам. Салам, хөрмәтле тамашачыларыбыз, исәннәрмесез? Шәһәрләр. Әйбәт, Аллага шөкер, үзеңкә. Үземдә дә Аллага шөкер, менә бу топны миңа бирәл, мин дә ыргытып карармын дип уйлыйм бүгенге тапшыруда. Син инде теге, кирде. Син инде бүген теге кичкенә генә мастер-класс бирерсең дип уйлыйм. Син баскетбол белән ничегрәк бәйлесең беренче? Баскетбол белән бәйле дип инде Уфада укыганда сәнгать училищесында анда ук заниматься итә башладым. 4 ел буе укыганда сборный составта булдым. Шул гел основной состав, чемпионат Башкирияда участвовать иттек инде. Судан да укып беткәч, күчтем инде Казанга укырга. Казанда да укыганда шулай продолжил баскетболны и монда да уйнап йөрдем инде шулай. Хәзерге мизгелдә уйнап бирәсең дип вакыт булганда. Вакыт булганда, но бик сирәк хәзер. Хәзер инде димәк миңа төрле элементларны күрсәтергә мөмкинсең, әмма ничегрәк теге бәрегә. Мин болай үзем уйнаган бар, ләкин теге бик алай бирелеп баскетбол белән дустып әйтә алмасам. Ул туп белән ничегрәк кулланырга уйнап карыйбызмы? Әйдә, ничегрәк булыр икән ул? Дуслар, инде Рустам белән әзрәк кенә уйнап талдык. Ул уйнап күрсәтте дип әйтәсем килә. Рустам, хәзер син белән танышып та китик. Кайсы яклардан син, каян килеп эләктең? Менә безгә дип әйтим инде. Мин инде үзем тумышым белән инде Башкортстан ягыннан Тәтешле районы Иске Чокыр дигән авылдан инде. Шунда тудым, үстем. Шуннан укыдым инде ниде? Мәктәпне укып бетергәч инде киттем Өфө сәнгать училищесына, вокальный отделны. Анда укып бетердем. Укып бетергәч инде 2009 елны күчтем Казанга. Казанда 2014 елны укып бетергәч, кире кайттым, чакырдылар инде Башкирияга, Уфага эшкә. Анда эшләп йөреп, шул җырлап йөргәч, бик җәмен тапмай, кире килдем инде менә сезнең якларыгызга, Казанга инде. Алла бирсә төпләнеп калырга дип уйлыйм инде. Менә син инде икенче тапкыр Казанга киләсең бәхет сынарга дип әйтергә була. Нәрсәсе белән Казан тарта? Не, Казан матур шәһәр, зур шәһәр, перспектива күбрәк дигәндә инде шул инде. Акча эшләү мөмкинлеге барыбер зуррак, шуның эчендәдер инде дип әйтә аласыңмы шул? Мин сразу тегене контр сораулар белән. Ну, акча эшләргә бөтен җирдә була инде ул дип инде. Аның да акча эшләүдән дигәндән түгел инде, ну, просто шәһәр матур инде, яшәргә чиктер күңелрәк, рәхәтрәк дигәндә, үземнеке дип бит инде, үземә акчагач, монда калырга дигән инде. Ничектер акча инде күңелгә ятты Казан. 2014 елда син Башкортстанда яшәп алгансың, эшләдем дисең, кайларда эшләдең, ни өчен анда төпләнеп кала алмадың? Мин инде анда шул тоже культура буенча эшләдем, инде телевидениедә эшләдем, җырлап йөрдем. Җырладым, эшләдем дә, күбрәк ныграк үзәсе килеп китте дә, шул минем өчен Казан уйлам буенча инде Казанда ничектер күтәрелергә җиңелрәктер дип инде булырдай дип уйлыйм инде. Башкириядан караганча, шуңа Башкириядан бераз уже таныйлар кешеләр дигәч инде беләләр. Аудиторияны расширяйтасы килеп китте, шуңа әйтәм, Иван Грозный әйтмәсә, пошел Казань брать. Сине Башкортстанда таныйлар. Таныйлар, уже әйбәт кенә беләләр. Берсендә кайтканым, мин Тәтешле районы, безнеке Башкирияның иң өстендә, карта северный якта, 15 километрдан соң граница, башлана Пермский край. Пермский крайда анда беренче поселок Куйда дигәндә. Әни кайттым да, әни әйтә, әле барып кайтайык Куядага, магазинга инде шунда магазиннарда йөреп кайтып. Кирдек инде магазиннарда йөрдек, универмагта кирдек, карап йөридек. И әлбәттә бер каршыда бер хатын кыз тора инде, ике кызы белән инде. Бер кызы төртте, әнисе нәрсәдер имият карап торалар инде. Мин әлбәттә тегмәтә бер нәрсә мин белән булды микән, не то микән, урынны карадым, бер нәрсә дә юк, вроде нормально. Узып киттем, кире чыкканда каршыма чыктылар да инде. Әни ортан барадыр. Ой, сез бит инде Рустам Галиев, шулай җырчы бит инде, шулай шундый авылдан дип, бөтен кайда икән белеп торалар инде. Маморта карап тора инде, теге шаккатып инде, әни шаккат инде, теге мелочь булса да, но приятно дер инде. Шиктер шундый кызык хәлләр булды инде. Әле менә тоже яңа елдан соң кайткач, яңа елда каршыладым бит инде Башкириядә, туганнар белән, әнияләр белән. Кайттым да монда вокзалдан, поезддан таксига утырганда, таксиста тоже тора. Сез җырчы түгелме ул дип инде. Мәйтәм, ну, бераз бар инде дигән булам инде шул. Тоже әкидә Татарияда да теге кемнәр карыйлар, тем каналны танып торалар инде. Шундый кызык хәлләр бар инде.
Менә мега популяр кешегә әйләнгәч, Алла бирсә, париклар киеп йөрергә туры килсә, син менә мондый гомумән мондый популярлыкка әзерме? Бөтен кая чыксаң да бөтен җирдә таный торган популярлыкка. Ну, әзерлеккә әзер инде, но нинди популярный кеше, нинди анда топовый артист булмасын да, беренче чират зазвездиться итәргә кирәк түгел инде, кеше булып торып калырга инде. Чем будешь простойрак, тем больше сиңа кешеләр потянутся дигәндә инде. Беркайчан да онытмаска кирәк теге. Гади простой кеше булырга кирәк инде. Рөстәм, әйдә синең әти-әниләрең белән дә танышып китик. Алар кемнәр булып эшли, исемнәре ничек, сөйләп җибәр әле. Әтинең исеме инде Ришат, әнинеке Сәрия. Алар менә әти инде, әни гомер буе эшләмәде. Әти әйтте, менә син хатын-кыз идә, өйдә генә ят. Син миңа ашыга пешер, балаларны укыт, балаларны карап, нидә киемнәр итеп, матурын әйтеп, семьяны карага. Мин инде теге финанс ягыннан үзем эшләп, үзем иттерәм диде инде. Әти Агыгыл шәһәрендә эшләп алды инде. Бик узак кына инде ЖУда мастер булып инде. Әле көннәрдә менә кайтты авылга. Әлбәттә үзебезнең авылда менә әле үзебезнең ферма бар инде. Үзләр курайлар, кортлар күп анда дип инде. Шуңа кеше бал корты инде. Кешеләр бит җәй көнне ялтырга чыгып китә инде. Мин җәй көнне буш вакыт булса, мин әлбәттә кайтам авылга, пишән чабарга, менә минеке шул курорт инде авылда булышып ятырга инде. Димәк, әти-әниләрең иҗат белән, музыка белән бәйле түгел дип әйтергә була. Юк, алар бәйлеләр инде. Әни укыган чакта ук инде биюче булган. Әлбәттә мин күргән юк, теге фотографиядан гына күргән бар инде. Яшь чакта күп кенә биегән инде. Әти инде самоучка баянсында. Нинди бәйрәм булса, нинди туймы, анда юбилеймы бәйрәм булса, авылларда туганнар, күршеләр, ниләр гел әтине чакыралар инде. Ул гел баян белән уйнап җырлый инде. Мин дә бер-ике чактан ул баян белән уйнаганда, күкрәк белән баян арасында кирип кысылып утырадыр инде, шунда йоклап китәдер инде. Үзең син баянда уйный беләсеңме? Беләм, для себя инде теге үземчәлекле инде. Теге күңелгә илһам кирип китсә, теге шулай уйнап алам инде алай. Менә син әйтебезнең әни гомер буе эшләмәде, әти кушкан буенча дисең дәме? Менә син үзең гомумән хәзер әйтеп узырсың әле, булачак тормыш иптәшеңә шулай дип әйтергә әзерме? Әлбәттә инде, эшләргә, иркеш эшләргә тиеш бит инде. Хатын-кыз өйдә ашарга пешерергә, теге по домашнему хозяйству заниматься итәргә инде. Холостой, свободный, в поисках инде. Бер караганда берсе охшай, блондинкасы охшай, бер караганда брюнеткасы охшай, бер караганда озын буйлысы охшай, бер караганда блеки буйлысы. Девушка, обернитесь, сзади вас самая красивая девушка идет. Обернитесь, посмотрите. Әйтеп үз әле, менә синең тормыш иптәшең бармы, гаилә хәле ничегрәк? Мин тормыш иптәшем юк, гаиләм юк инде дигәндә, холостой, свободный, в поисках инде. Шуңа теге Уфада таба алмагач, Алла бирсә әйтәм, әлбәттә, может, Казанда берәрсе табылыр дип табырмын инде. Үз вакыты, үзенчәлек барысыныкы да үз вакыты бит инде. Алла бирсә вакыты килеп җиткәч, бөтен нәрсә булыр дип уйлыйм инде. Соңгы мөнәсәбәтләр кайчан булды? Соңгы. Озак булдылармы? Ничә ел йөрдегез бергә? Соңгы инде шул Уфада инде, ансы без йөрдек, 1 елдан күбрәк йөрдек инде. Не сашис характерым инде, и разошлись инде. Ул Уфада калды, мин менә хәзер Казанда инде. Не сошлись характерами, шундый теге баналь дип әйтәмсең, теге шундый сүз. Гомумән ни өчен нәрсә сошамады? Булды инде ул теге шул не сошлись характерым, бытовуха инде, шул как обычно инде нәрсә инде хәзерге заманда. Бытовуха инде. Шулайрак инде. Булай һәрбер ир-атның менә үзенә бер ошаган типаж кызлары була, теге ошаган хатын-кызлары, әйме. Мәсәлән, бер егеткә һаман да бер брюнет кызлар ошый, кыска буйлы. Мәсәлән, менә синең ниндирәк типажда кызлар булырга тиеш икән? Менә минеке дөресен әйткәндә, мин үз-үземне вкусыма аптырайм инде. Бер караганда берсе охшай, блондинкасы охшай, бер караганда брюнеткасы охшай, бер караганда озын буйлысы охшай, бер караганда блеки буйлысы. Теге үзем дә аңлап бетерелмәйм инде. Мин ничектер теге влюбчивый дип инде. Беренче караудан ук, беренче 5 минут сөйләшү белән мин аңлайм инде. Минеке кешем, минеке түгелме, шулайрак инде бу. Менә эстрадага килгәндә, син инде хәзер 28 яшьтә, ни өчен нәкъ менә бу яшьтә килергә булдың шоу-бизнеска? Яшьтә дип инде, как раз укып бетергәндә инде, 2004-тә укып бетердем, киттем бит инде Башкирда эшләгәндә, эшләп, Башкирда уже үземнеке
тиги текшердим, соңадым инде уже шул тизрәк, дальшерак уже развитие кирәк инде. Шуңа менә Казанга килдем дә яшь турында бер кашында уйлаган дип инде. Рөстәм, эстрадага килүенең төп максаты нидә? Нитеп куйдың әле син мине задача итеп. Төп максаты инде үземне күрсәтергә. Төрле чакта бит инде төрле музыка тыңлайсың бит инде, төрле артистны тыңлайсың, төрле никәндә җырларны дигәндә дә. Шулай сөендерергә керешләрен тырышам. Үзеңне пиар итәргә түгелмени? Үземне Үзеңне күрсәтеп, үзеңне пиар итәргә һәм инде аннан соң шулай бик теге танылган артист булып, рәхәттә яшәргә. Төп максат шул түгелмени? Юк, ул гына түгел инде. Валай ансат теге дөреслек түгел инде. Кешегә рәхәтлек китерергә инде. Шулай сөендертергә, яраттырырга дигәндә инде шулай. Рөстәм, аңлашылды. Белемгә килгәндә, белем инде синең бар, музыкаль белем бар. Сөйләп җибәр әле, нинди килияттә укыдың, ниндирәк фәннәр өйрәндегез? Мәктәпне укып бетергәч инде училище искусств, Өфе сәнгать училищесында укыдым, вокальный отделда, академический вокал. Анда инде минем укытучым булды народный артист Башкортстанныкы инде Хызыров Вахид Гелибаевич. Мине сразу алдылар икенче курска. Беренче курсны укып тормадым, бигрәк мәктәптә нәрсә кызык хәл булган инде анда укыган чакта. Вступительный экзаменнар килдек, экзаменнарны бирдем инде. Мәктәптә укыганда инде теге егет кеше бит инде бик укырга яратмый бит инде. Мин дә шул теге кешеләргә рәтләргә керәдер инде. Хәзер училищеда килгәндә вступительный экзаменнарны бирдем. Әниләр, әтиләр килделәр инде. Результатны белергә инде. Кердемме, алдылармы, юкмы дип инде. Приемная комиссия килдек тә сорайбыз инде. Галиев мәйтәм, поступилмы, юкмы дип инде. Анда торалар, карадылар, егет поступил, сезнеке, безнеке 4 кешенекенә иң самый высокий результат, иң высокий баллы инде. Сезне алдылар, сез сразу на второй курс. Они аптырап куйды, туктаң әле ди. Яңадан тикшереп караң әле, может ул түгелдер ул ди, икенче кешедер дип. Тикшереп карадылар. Юк, шулай дип, икенче курска алдылар. Анда инде төрле дәресләр үттек инде, анда күбрәк теге оперный булгач итальянча җырладык инде. Гос экзамен укып бетергәндә минеке ярты сәгатьлек произведение булды, Раэль белән генә шул пианино белән микрофонсыз зур залда җырлап инде. Минеке так 4 телдә булды произведениеләр. Ариялар, романслар, опералар җырладым. Итальянский, татарский, русский, башкирский. Аннан соң син Казан дәүләт мәдәният институтына кердең, анда укып чыктың. Анда кердем 2009-да, анда поступайттым инде Салават Закичның факультетына. Анда укыдык инде мастерство актера керде күбрәк инде, анда вот шул бик рәхмәтле инде Зарипов Азат Анатович минем укытучы булды. Беренче курста нык интектерде инде, анда төрле хайваннарны күрсәтергә нитергә. Минем бик килеп чыкмайды, ул вакытны уялчан инде, вот аңа бик зур рәхмәтле инде. Ул уялуны югатыбрак күбрәк теге тиргәшә заниматься иттек инде. И шул вакытны уялтуны югаттырмаса, ул шулай мен белән заниматься итмәсә, мин әлбәттә уялыбрак утырыр идем инде. Менә синең тагын бер өлкә дип әйтәсе килә, ул спорт. Син баскетбол белән дә шөгыльләнгәнсең кичкенәдән дип беләм инде. Гомумән спорт белән дус. Ни өчен син тормышыңны спорт белән бәйләп җибәрмәдең, спортсмен булмадың? Әйтәм син шул бәлки чактан ук җырлагач инде мәктәптә укыган чакта ук истәдер. Анда начальник класста сорайлар бит, менә үскәч син кем буласың инде. Мин инде беренче бөтен бала кебек инде президент буласы килгән инде. Соңдан инде бераз уже үсә башлагач нитеп туган көн минем кебек инде, день космонавтика көнне. Минем космонавт булып килдегән иде. Соңдан уже музыка белән җырлап нитә башлагач, шөгыльләш мәктәп бәлки чакта әйттем, Алла бирсә үскән, артист булачакмын и шул артист тормышын әлегә хәтле продолжать итәм инде. Спорт инде ул минеке как второе хобби, и тазалык өчен, үземнең өчен әйбәт инде. Югатырга кирәк түгел инде, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Гомумән алганда, ниндирәк планнар белән яшисең хәзерге мизгелдә? 5 еллыкка дип әйтәмсең, 1 еллыкка ниндирәк планнар белән? Планнар, Алла бирсә яңа җырлар яздырырга, кешеләргә күрсәтергә дигәндә инде, танылырга, үсәргә, кешене сөендерергә. Син беләсеңме, безнең телеканалга инде 5 яшь һәм без быел 2нче тапкыр ТМТВ премиясын үткәрәбез. Анда татар эстрадасының иң популяр артистлары катнаша. Син ул рәткә керергә теләгең бармы? Нинди җыр белән уйлыйсыңмы гомумән? Әлбәттә инде ишеткәнең бармы? Ишеткән бар, әлбәттә инде теге радиолар, интернетта утырып күреп утырам инде.
катнашасы килә инде шул татар җырында да инде шуларда да Алла бирсә алтын барсы да аларга инде шуның өчен инде эшләргә кирәк над собой үсәргә яңа җырлар яздырырга шулай. Sağındım, sağındım, sağındım. Sin kayda, sin kayda, sin kayda. Bir günü uçraşıp, bir günü tabışıp, Mengege kavuşup biz eyde. Jili buranlar, paryanlar var, Kişkiride bulalmaz, uçraşuğa varmaz. Jili buranlar, paryanlar var, Kişkiride bulalmaz, uçraşuğa varmaz. Синең яңа клибың бар, ул синең менә текә дип әйтергә була, анда син текә машинада утырып йөрисең. Бу клипның идеясын каян алдың дип инде баналь сорау, ләкин сорыйм. Бу инде бу клипны төшергәндә без бик озак әзерләндек, әллә бер 3 айлап узгандыр инде төшерү алдыннан инде. Минем дус егетем инде Уфада төшердек инде Артур исемле Мамбетов, ул режиссер шул. Режиссер, үзе оператор, үзе бөтен нәрсә эшләде. Хәзер сценарийлар бик төрле булды. Мин аңа күрсәтәм үзем идея буенча, ул миңа күрсәтә, безнең беребезнекә охшап тормый инде бер-беребезгә. Шулай тиргәшә чаклы сугышмай дип ничә төннәр утырганбыздыр инде, уйлай. И ничектер в итоге пришли, шул менә әлеге вакытта сюжетка шуңа общий тема таптык та инде, шул остановились на этом. Но соңдан икенче проблема булды кыз табуу. Кыз табуу өчен кастинг үткәрдек. Кастинг үткәрдек тә охшаган күңеле юк. То миңа охшай, то аңа охшамай дигәндә. То аңа охшай, то миңа охшамай. В итоге анда клиптада төште монтажер егет инде. Ул егет әйтә, "Минем бер кызым бар дип таныш ди, хәзер алып киләм, ул сезгә точно икегезгә охшай." В итоге алып килде дә, әлбәттә шулай булды. Миңа да охшады, Артурга да охшады, әйбәт кенә уйнады да, теге опыты да булгач инде шулай. Ни өчен бу кастинг үткәргән кызлар арасында берсен үзеңә сайлап калмадың? Бер чибәрең генә, матурың гына. Анда икенче турында башта уйлар икенче турындадыр инде. Анда клип төшерергә шуның турында бит инде. Теге кызлар нитер дип бик уйлаган юк инде. Дуслар, әлеге мизгелдә инде без татар эстрадасының беренче адымнарын ясаучы Рөстәм Галиев белән саубуллашырбыз. Ул безгә бүгенге тапшыруда баскетбол уены белән якынрак таныштырды. Рөстәм, бәлки синең дә теләкләрең бардыр. Теләкләрең дип инде. Дус, Исәнлек, саулык? исәнлек, саулык инде, тазалык булсын да инде, һәм дә инде везение. Везение булса, калганы бөтен нәрсә була. Тазалык белән везение инде. Шулай итеп, күбрәк ТМТV каналын карагыз, күбрәк культурага белә тартылыгыз, күбрәк музыкалар тыңлагыз инде. Әлбәттә инде минем өчен голосовать алып багыз. Рөстәм, рәхмәт бизурыз, һәм инде сиңа шулай уңышлар телибез. Казан урамнарын бер итеп чабып йөргән, калабызның бар сәүдә үзәкләрен йөреп чыккан әкебәке пранк-шоу өлешенә дә килеп җиттек. Әлеге чыгарылыш өчен дә егетләр яңа эксперимент уйлап тапкан. Бу юлы Булат Браво Рамил Аймадинов белән кызларга күз атып йөри. Моннан нәрсә килеп чыкканын берничә мизгелдән күрербез. Бүген 5 март, тиздән 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме. Һәм инде хатын-кызларны котлар өчен без әкебәке пранк-шоуга иң шибәр егетләрнең берсе Рамил Аймадиновны чакырдык. Сәлам, дуслар. Рамил, менә инде тиздән 8 март җитә. Син әниеңә нәрсә бүләк итәчәксең? Әниемә мин шәшәкләр бүләк итәсем килә. Кызганычка каршы ул башка шәһәрдә яши. Ләкин менә шул бүләк сайладым мин. Менә бүген без синең белән Парк Хаус сәүдә үзәгендә. Һәм инде монда гүзәл затлар аеруча да күп. Менә инде син күрәсең, сизәсеңдер. Һәм инде син шул гүзәл затларга бүген нәрсә бүләк итәчәксең? Без бүген матур кызларыбызга яхшы кайф бүләк итәчәкбез. Менә инде бүген безнең пранк нәрсәдән гыйбарәт, дуслар. Безнең кулыбызда көзге булачак. Точнее әйткәндә, минем кулда көзге булачак һәм мин гүзәл затларның артларыннан барачакмын. Аларның каршыларына Рамил чыгадаган һәм нәрсә дисең әле? Кызлар, сезнең артыгызга иң матур кыз бара. Һәм инде кызлар киенерләр микән, сөенерләр микән? Хәзер күрербез, дуслар. Кызык булырга тиеш, карарбыз. Девушка, за вами такая красотка идет, обернитесь. Посмотрите. Мне красотки не интересно.
Девушка, обернитесь, сзади вас красотка идет. Посмотрите. Девушки, обернитесь, пожалуйста, сзади вас такие красотки идут. Девушка, обернитесь, сзади вас такая красотка идет. Посмотрите. Дамы, обернитесь, сзади вас идут красотки. Девушка, извините, улыбнитесь, а сзади вас самая красивая девушка идет. Обернитесь. Я знаю, там фотограф, да? Девушка, обернитесь, пожалуйста, сзади вас красотка стоит. Девушка, обернитесь, сзади вас красотка. Посмотрите. Девушка, обернитесь, сзади вас самая красивая девушка идет. Обернитесь, посмотрите. Посмотрите. Обернитесь. Дуслар, инде менә без шуны сиздек. Иртән праник төшерсәгез, хатын кызларның бер кайчанда яхшы кайфләр булмый. Менә без инде синең белән бүген күпме кызга сез чибәр дип карадык. Алар бурлалардагын ярар диярә китеп баралар. Менә ничек аңлатып Кызлар бик төрле, дөресен әйткәндә, таныш булмаган кызлар белән сөйләшергә бик авыр. Гомумән безнең Россиядә бер гадәт бар. Урамда йөргәндә, кибетләрдә йөргәндә, кешеләрнең йөзләр күзләр буенча ниндидер моңсулык, сагыш һәрвакыт күрәбез без. Мондай проект, социаль проект белән без аларга, ничектер инде кайф күтәрәбез дип уйлыйм мин. Һәм инде без бүген кемнеңдер кайфын күтәрдек. Бер кемнең дә кайфын төшермәдек. Шунысы самый главный. Менә кемдер килеп безгә рәхмәт дип тә әйтеп китте, дуслар. Әгәр дә сезгә шулай ике егет килеп, сез иң шибәр кыз дисәләр, бер үк зинһар өчен елмаеп булса да китегез инде аларга. Алар бит праник төшерәләр. Хөрмәтле моторларыбыз, кызларыбыз, сезне якынлашып килүче 8 март белән котлыйм. Иң мөһиме белегез, бу дөньяда яшь кыз булса да, хатын кыз булса да, барлык үзенчә иң мотор сез, иң шибәр сез, бер кайчан да сезгә моңаймаска, яратыгыз, бәхетле булыгыз. Киләсе 8 март бәйрәмнәре белән, дуслар. Тәмле әйбер күп булмый диләр. Яңалыкларны да вакытында тәмләп кенә җиткерергә кирәк. Шуңа күрә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ләкин исегезгә төшерәм, дуслар. Татар-рус эстрадасында булган вакыйгаларны, яңалыкларны TMTV-ның рәсми сайтында һәм социаль шелтәрләрендә күрә аласыз. TMTV-га кушыл, тормыштан артта калма. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.